Бер туган Гөлсинә Габдуллина белән Гөлзифа Шихапованың бабалары Бөек Ватан сугышыннан әйләнеп кайтмый, хәбәрсез югалган. Бүгенге чарадан алар да читтә калмады. Кадерле кешеләрнең фотографиясын машиналарына ябыштырып җиңү көне уңаеннан оештырылган автойөрыштә катнаштылар. Біздің әтейбізнің отасы, біздің бабабыз инде. Ол сугышта 41 жылны ук кеткен, 43 жылны пропал без вести. И вот біздің фотографиялар әле нәрсә күп түгел инде. Автомобиль колоннасын Зәйнең туган як тарихын өйрәнү музее оештырды. Хезмәткәрләр үзләре дә чарага битараф булмаган һәркем патриотик чарада катнашты. Музей шулай ук җиңү тәрәзәләре бөтен Россия акциясенә дә кушылды. Ветераннарны онытырга ярамый. Шуңа күрә без коллектив Заянский краеведческий музей белән кушылабыз акцияга Окна Победы. Без ветераннарны җиңү көне белән котлыйбыз һәм аларга бик зур рәхмәт әйтәбез. Автоколонна Бистә үзәгендәге һәйкәлгә таба юл тотты. Бөек Ватан сугышында ятып калган иске зәйлеләрне искә алу, чәчәкләр кую белән тәмамланды. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.